Абдуллаев Ирандек, миңа 11 яш. Мин көрәшкә 1 ел йөрим. Нимә бирә ул һиңә көрәш? Көс бирә һәм бүтән куркмаска. Һәм кубоктар алырга тырышам беренче урыннан. Нинди теләктәрең бар? Башкаларга спорт менән шөгыльләнәләрме, юкмы? Бүтән дә тоже көрәшкә йөрәһәндер һәм спорт менән шөгыльләнәләр, спорт менән дус булгандар. Мен Малахаев Салават, мен 2 ел йөрим. Тан көсе генә түгел, ян көсе хок бирә. Мен Ақтанбек, мен 14 яш. Мен көрәшкә 2 ел йөрим. Киләсәктә һаван туйларга сыгып, көрәш ясакмын. Ошо мына Нургалин Динар Ямил улы менән ошо байлансыкта инде без укучыларга көрәш җирләрен өйрәтәбез инде. Мин нимә дип әйттем тагыла, ысын ир егиттәр, что белән егиттәребез ныклы хау булып, туган ил алдында армияла бит инде бурыстан үтәргә тиештәр. Тормышта ла үзләре нык басып, ныклы терәк итимде, аяктары менән басып торырга тиештәр. Безнең максат шулай һәм шул милли, үзебезнең башкорт милли көрәшен үстерү һәм югалтмау инде максат. Һәм менә без ошо 2019 ел ошо мәктәптәрдә спорт көрәше дигән проект барып килеп киткәнек, безнең Башкортстанская булса. Һәм ошо проектта безнең гариза язып калган, шул безнең гаризаны расланулар. Менә ошо залды безгә инде шул 19 ел октябрь айына килеп эшләп, яңа уку елына ошо залды безгә матур итеп мына күрү сәбитен йылы, мына стеналар йомшак бит инде, что балаларга теге авыртма, травма булмаган өчен дигән нәрсәләргә стеналарда мына бискәлматлар бит инде. Шул эшләп киттеләр һәм аларга зур рәхмәтебезне белдерәбез. Алла бирһә, ошо залда иманһау балаларны тәрбияләргә инде һәм дә безнең Башкортстанга лайыклы ир балаларды туган илгә инде тәрбияләп үстерү, булачак атайлар ушуннан башлана бит инде, һаулык иң һау атайлар дип әйтәм мин. И менә ошо Башкортстанда безнең күтәрер өчен һәм дә көрәш тиңдигене күтәрер өчен без булачак спортсменнар үстерергә тиешбез. Безнең мәктәптә хоккей майдансыгы асылгандан соң укучылар бик теләп хоккей уйнайлар. Безнең мәктәптән командасы Байназар дип атала. Айрылса зур уңыштарга үткән 2020-2021 уку елларында өлгәштеләр. Улар райондан бер түгел, монда күргәнегезчә 3 күсмә кубогын яуланылар. Ошонда еще бер күсмә кубок бар. Менә шул үткән уку елыныкы хоккей буенча. Менә булар да шул район советының, булар зурдары район советының кубоктары. Һәм ошо зур 3 район советының кубогы, күсмә кубоктары әле Байназар мәктәбендә аклана. Чөнки ул Байназар командаһы яулап алды. Быелгы уку елында ла уларны мөгаен кулдан ыскындырмакка тырышалар дип ышанабыз.